Тизден Башкорт юниор КВН лигаһының ярым финалы буласак. Командалар тырышып әзерләнә. Мин инде 20-нче централ һәм 1-нче формат КВН командаларының хәлдәрен белергә килдем. 2019 елдың тәүге уенында Баймак, Учалы, Салават, Гафури райондарынан, Өфө, Сибай, Стәрлетамак, Нефтекама калаларынан бөтәһе 9 команда катнашачак. Ерак район калаларда яшәүче КВНчылар ничек әзерләнәләр, Өфөнекеләр был эшкә бик яваплы карай. Кызлар, егетләр, уенга әзерлек ничек бара? Әлеге сакта уенга әзерлек бик һәйбәт бара. Без бу гимназия килдек 20-нче централ менән аралашырга. КВНда безгелдә актуаль темаларда, актуаль проблемаларда күтәрәбез. Әлеге мәлдә нинди темаларга әзерләгәндә сюрприз итеп калдырайык. 25-е күрерсегез. Беренче формат командаһы сердәрдә асмайбыз тиһәләрдә, береһен генә әйтеп үтәм. Был уендың махсус кунагы, Синяя птица тапшыруының финалисты, Урал Батыр эпосын шытырлатып һөйләүче Ләйсән Золотарева. Мин әйтте тимәгез. 20-нче централ командаһы нинди күстәнәстәр әзерләй икән? Кызлар, егетләр, тамашачыларга нимә әзерләнегез? Тамашачыларга бик күңелле миниатюралар, сыгыштар әзерләнәк. Иң мөһиме тамашачылар булган инде, чөнки без тамашачылар өчен уйнайбыз КВНда. Жюри өчен түгел, именно тамашачылар өчен, болельщиклар өчен. КВН уенында финалга сыгыр өчен ай-һай тырышырга кирәк. Чөнки был уен иң сирәктәрде, откордарды, шаяндарды гына яя. Командаларга бөтә тырышлыктарын алып, бар һәләтләрен күрһәтеп, жюрине арбарга кирәк буласак. Без иһә 9 команданың һәр береһенә уңыштар теләп калабыз. Уен кызу булмакчы. 25 февраль Торатау конгресс холлына һез дә килегез, дуслар. Яраткан командагызның көйермәне булыгыз. Рөстәм Төхбәтов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өчен.